Қонырға да қайтмадық. Лениногорск районында күчле жел шығып, ағаш электр шыбығына ауа, ышқыннан шыққан ут урманның 10 гектар майданын юқ ите. Хәзер янгынны туктатканнар, якындағы тракт пунктларга куркыныч янамый. Быел Татарстанда урман посадкалары кыры үләнгә ут кабының 750 очрагы теркәлгән. Табигатькә 5 миллион сумга якын зыян килә. Хәзер хәл республиканың көньяк-көнчыгыш районнарында катлаулы. Айрыша Лениногорск, Әлмәт, Мөслим, Актаныш, Азнакай районнарында янгын чыгу куркынычы зур. Көріп тұрабыз, анда май айындан алып та бірнене яңғырлар yok еді. Куркыныч әйбірлер кетірәлі, анда олардың трудында стопный. Яғындан біздің бетін таулар башланды. Челябі таулары деп атала бетін Урал таулары башлана. Шунда қарақта анда әрбір ут яну бізге бик ауыр сүндірге туры келе. Мұнда үстеме рәвештә авиация ярдәме җәлеп ителде ди Урман хуҗалыгы министры. Урманнарны тәүлек буе һавадан, җирдән, хәтта космостан күзәтү эше бара. Күрше Башкортстан, Марий Эл республикаларында чыккан янгыннар да игътибар үзәгендә, шикләрдә урман хуҗалыгы хезмәткәрләре кизү тора. Янгын таралмасын өчен 2395 километр чокыр казылган. Башкортстан ягында менә безнең икенче күршебез инде тоже анда зур янулар. Карап торабыз. Безнең инде Аллага шөкер елга ик безне бөлендерә алар белән бер ягындан озын гына елга булмаган урыннарда безнең шул разграничительный полосларын тикшереп торып ясап торабыз инде алар. Татарстанда бу ел башыннан бирле гражданнарның урманга йөрүне шикләүче 4 күрсәтмә кертелгән инде. Аның соңгысы 22 август тәмамланды. Республика урман хуҗалыгы министрлыгы әлеге шикләүләрне тагын 21 көнгә озынайту турында тәкъдимне министрлар кабинетына җибәргән инде. Халык арасында профилактик чаралар үткәрүне туктатмыйлар. Чөнки бу ел урманда чыккан 14 янгынның ишесендә кешеләр гаепле. Берсе Сарман территориясында случай булды. Анда трубалар, ураучылар электеләр, МВД алар белән заниматься хәзер итә. Шулардан зыян чыкты, ут чыкты. Икенче инде берсе беспечность дип аталабыз инде апат случаесында. Анда человеческий фактор, тәмәке тарту дигән ягындан, анарга административ ягындан эшләр барыла. Өченче инде несанкционированный отжиг, ул профессиональный телдә әйтсәң, порубочных остатков предпринимателей малого и среднего бизнеса Азнакай территориясында. Ул анарга тоже дознавательлар белән эшләр барыла. Бүгенге куркыныч вазгыятьтә Татарстан урман хуҗалыгында янгын сөндерү станцияләренең генә көче җитеп бетми диде министр. Волонтерлар һәм шәхси оешмалар ярдәмгә килә. Хәл әле көзгә кадәр кискен торачак. Климат буенча пожароопасный сезоныбыз октябрь урталарында гына бетә. Риски ул бит әле барыбер инде сохраняться ителәчәк. Октябрь урталарына кадәр без әле напряжен режимда эшләячәк. Узган ялларда Алабуга районының Түбән Кама милли паркында янгын чыга. Тыюлыкның 10 гектарга якын урманына зыян килә. Якындагы лесная сказка лагереннән 23 баланы эвакуациялыйлар. Бүген бу эштә катнашкан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләренә Алабуга районы башлыгы рәхмәтен җиткерде. 6 кешегә бүләкләр тапшырыла. Динәк Самдинова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы.